Хәйрсез мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Безнең тапшыруыбыз бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезне берләштерә. Бүген безнең программада фронттан хатлар, язмыш очпочмаклары. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин. Әлеге уникаль китап дөнья күргәнче Бөек Ватан сугышында катнашкан һәм анда һәлак булган, яисә хәбәрсез югалган сугышчыларның исем фамилияләрен туплап, менә шушында 24 томлык китап чыккан иде инде. Туган нигезнең тамырлары көчле. Шул имән төбендә бөтен урам баласы уйнадык инде. Шунда үстек инде без. Киләсе изге эш сәламәтлек сукмагы. Шушы урында алай берсә күбрәк инде шушы спорт комплексларны куябыз. Көрәшчеләр сәхифәсендә 84 яшьлек тренер. Татарга көрәш ят түгел. Татар һәр чак көрәшкә. Бөек җиңүнең 75 еллыгына багышлап Ульяновск өлкәсендә фронттан хатлар, язмыш очпочмаклары дигән исем астында хәтер китабы дөнья күрде. 2000 дәнәдә чыккан әлеге басмада Сембер төбәгеннән 1941-1945 еллардагы Бөек Ватан сугышында катнашкан йөзләгән сугышчының туган якларына язган хатлары урын алган. Араларында кайгылы хәбәр китергән рәсми документлар да бар. Китапка кергән 1000гә якын хатларның байтагы татар телендә, төгәлрәге гарәп һәм латин графикасында язылган. Безнең хәбәрчебез Рамис Сафин әлеге китапның язылу тарихы һәм ондагы фронт хатлары белән якыннанрак танышып кайтты. Моннан 5 ел элек әлеге уникаль китап дөнья күргәнче Бөек Ватан сугышында катнашкан һәм анда һәлак булган, яисә хәбәрсез югалган сугышчыларның исем фамилияләрен туплап, аларның кайсы военкоматтан чакырылганнарын һәм кайда күмелгәннәрен күрсәтеп, менә шушында 24 томлык китап чыккан иде инде. Менә чираттагысы исә фронттан язылган хатларны бөтен өлкә авыл районнарыннан җыеп нәшер ителгән. Кайбер семьяда әбиләр саклаган шулай яулыкка тереп, җеп белән бәйләп, 75 елдан да артык шуны саклап тотканнар. Әлеге очпочмаклы хатлар заманында кан кыйгыч яу кырында ил азатлыгы өчен көрәшкән сугышчыларны туган яклары, якыннары белән бәйләп торган бердән-бер күңел юаткычлар булган. Аларны укыганда ирексездән күңел тула, тамакта түйер барлыкка килә, күзгә яшьләр җыела. Менә 19 яшьлек Шәүкәт Камалов хаты. Кадерле туганнарым минем, бүген 1943 елның 19 апрелендә беренче хат фотога төштек. Сезне бик тә сагынам. Авылга кайтып таныш урамнардан узып таныш йөзләрне кабат күрү ымтылышы белән яшим. Нинди генә хәл булса да, мине онытмагыз, гел искә төшереп торыгыз. Мине сагынган чакларда шушы фоторәсемгә карарсыз. Менә бу хатны бүген инде үзе дә мәрхүм булган Дамир ага Шәриповның әтисе 6 бала атасы Исмәгыйль абый язган. Ул 1943 елда Днепр елгасын кичкәндә һәлак була. Кадерле Хөснәм минем балаларым, төшләремдә гел сезне күрәм, борчылам. Азык-төлекне, ягулык белән пешәнне санабрак кулланыгыз инде. Изилә белән Дамир укуларын дәвам итә алмаслар инде. Алар өчен йөрәгем әрни. Тиз арада кайта алмам кебек. Юллар төшкәч, авылга кайтыгыз. Анда туганнар күп. 6 баланы үстерү авыр булыр инде үзеңә. Мин уларга тиеш түгел, чөнки 6 бала ятим булырга тиеш түгел бит. Дамирны кулыннан ычкындырмам. Мөмкин булса 4нче класска барсын. Исмәгыйль абыйның Дамиры әтисе васыятен үтәй. Укый, зур дәрәҗәләргә ирешә. Ул зак еллар, 20 елдан артык КПССның Шардаклы райкомының беренче секретаре булып эшли. Шул елларның авыр хатирәсен ул күз яшьләре аша сөйли. Бик азапланып үстек. Авыр идеме, бик Авыр, бик авыр. Vermedi, hükümet vermedi, Sovetler olası vermedi. Karadılar üstümde, okuttular. Bütün singillerim yukarı bilim aldılar, işlediler. Ульяновск өлкәсенең Каюм Насыр исемендәге мәгърифәт үзәге берничә ел элек фронттан килгән хатларны җыю белән шөгыльләнә башлаган иде. Хәзер анда берничә дистә хат саклана. Бу эш бүген дә дәвам итә. Алар әйтү буенча biz китсәк бу дөньяда бу хатлар кадерсезгә калыр дип уйлыйлар алар. Шуңа күрә дөрестәй эшлиләр. Безнең шушы Каюм Насыр үзәгенә килгән һәрбер тамашачы шушы хатлар белән танышалар. Павловка районы Евлеевка авылында туып үскән хезмәт ветераны Рәшит ага Шабакаев музейга истәлек итеп әтисенең фронттан язган 7 хатын бүләк итте. Бу хатлар турысында без беләр идек. Ләкин әнидән һәр вакытта мин сорар идем. Әтинең язган хатлары бар. Һәр вакытта күзләрен яшь тулып, бәлә йыклар туга башлар иде. Шуның өчен без аны һәр вакытта инде күп
борчылырга теләмәде. Китапка кергән хатлар рус, татар, чуар телләрендә язылган. Татарча язганнарның байтагы латин һәм гарәп графикасында язылган. Ни кызганыч, фронттан хатлар китабы нибары 2000 данәдә генә басылып чыкты. Шуңа күрә өлкәнең Өмет газетасы китапка кергән татарлар язган хатларны һәр санында диярлек күчереп бастыра. Әлеге хатларны бастырганнан соң безгә бик күп шалтыратучылар булды. Менә бездә дә хатлар саклана, ни өчен безгә хәбәр итмәделәр икән. Берсе әйтә, 80 яшендәге бер әби шалтыратты менә Чынды районыннан. Аның әтисе сугышта вафат булган, халак булган. Халак булуы алдыннан бердән-бер хаты килгән булган. Менә шул хатны ул саклап тора. Әмма ләкин аңардан китапка кертү өчен әлеге хатны алучы булмаган. Ул күз яшьләре белән сөйләде һәм шулай ук башка районнардан да шалтыратучылар бар. Шуңа күрә без китапка кертмәгән хатларны үзебезгә редакциягә юллауларын сорадык, аларның күчермәләрен, копияларын һәм киләсе саннарыбызда әлеге хатлар газета битләрендә дөнья күрер дип уйлыйм. Сембер Ульяновск өлкәсендә беренче тапкыр басылып чыккан Фронт хатлары дигән уникаль хәтер китабының җаваплы сәркатибы Кыдус Мәхәмәтшин өлкә татар милли мәдәни автономиясе утырышында Өмет газетасы редакциясенә һәм Татар мәдәният үзәге музеена да бүләк итте. Хәзер һәр теләгән кеше редакциягә һәм музейга килеп, авыр сугыш еллары рухын саклаган хәтер ел язмасы белән якыннан таныша ала. Ульяновскдан Рамис Сафин, татарлар. Кеше каягына яшәсә дә, аны туган җире, туган нигезе тарта. 40 елга якын укытучы булып хезмәт иткән Рәхимә Хунафина мөмкин булганча кеше ватанына еш кайтырга тырыша. Туган авыл көч, куәт бирә ди ул. Милләтебезнең варисы икәнлеген тойсын өчен үзе белән һәр вакыт балаларын һәм оныкларын да ала. Гаилә сәфәрендә безнең хәбәрчебез дә булды. Галимовлар кунакларны каршы ала. Зиһин Камал һәм Фәсхетдин йорты илнең төрле почмакларында яшәүче туганнары, аларның балалары һәм оныклары өчен туган җирдә төп нигез булып тора. Безнең әтиләр Оренбург облысы Бухарчындан чыкканнар. Әниләр Бәләбәй районыннан чыкканнар. Бухарчын, Күгәрчен, Бәләбәй, Алабай дип әйтеп ярата, әбигесен дип әни сөйлидер. Оренбург облысы Бухарчын авылы хәзер биткән ди ул, юк ди. Опалы сеңелле Зиһин Камал һәм Рәхимә ханым. Берсе Бөек Ватан сугышы башланган елны туа, икенчесе сугыштан соң дөньяга килгән. Менә бу минем үскән урамым. Шул урамда мин яшел үләннәрне тапап, шундагы тәмле суларны эчеп, 8 классны битердем. Соңыннан инде Сибайга барып, уку йортына кереп, 4 ел укытучы булып, укытучылыкка укып, шул авылга килеп, үземнең туган авылымда әзрәк эшләргә бәхетемә туры килде. Рәхимә Гамалетдин кызы туган җирләреннән ярты гасыр элек киткән. 38 ел Башкортстанның Хайбулла районы Уфа авылы мәктәбендә эшли. Зилай районының кичкенә татар авылында йөрәгенә якын тагын бер урын бар. Шунчы Чупанга килгәнендә монда һәр вакыт туктала. Бу элеккеге ата-ана йорты урынында үскән 100 яшьлек имән. Без шунда йоклыйдык, кояш төшкән саен күчәбез күләгә. Элек тышта йортта йоклыйбыз икән. Кояш төшкән саен күләгә шушалык. Менә шул имән төбендә уйнадык, шунда секретиклар ясадык. Шуның нәйләрен җыя торган ик һәр вакытта да. Шул имән төбендә бөтен урам баласы уйнадык инде. Шунда үстек инде без. Менә шул имән төбеннән бер туган сугышка киткән бит инде. Өлкәне генә кайткан. Бу ага-энеләрнең олысы Рәхимә Хунафинаның әтисе Гамалетдин Хөсәйнов була. Сугышка кадәр аны халык дошманы дип кулга алалар һәм 7 елга Беломор канал төзелешенә җибәрәләр. Оннан 1941 елда фронтка алына. Берлингә кадәр яу юлы уза. Икенче дәрәҗә Ватан сугышы ордены, Сталинның рәхмәт кагызы һәм Кенигсбергны алган, Германияны җиңгән өчен медальләре белән 1945 елда туган авылына кайта. Әтисенең барлык документларын, орденын Рәхимә апа улы кызы Әлфиягә тапшырды. Узган җәйдә Гамалетдин Хөсәйновның оныклары яуда башларын салган 2 туган Шәриф һәм Хәсән җирләнгән урыннарда булдылар. Рҗәф кырларында һәлак булган Шәриф Хөсәйнов күмелгән туганнар кабереннән Әлфия Хунафина җир алып кайта. Быел аны солдатның туганнары, авылдашлары катнашында сугыш һәм тыл геройларына куелган обелиск янына салды. В этой деревне росли и выросли, значит, родились и выросли 3 брата: Шариф, Гимай, Хасан. Все они 3 ушли на фронт. И только одному было суждено вернуться, Гимаю, Хусаинову Гимаю Надимовичу. Благодаря этому появилась на белый свет моя мама Рахима Гимаевна и, соответственно, мы, дочери
и наши дети, это ее внуки и правнуки Гимая. Чүнчи Шупаннан барлыгы 147 ир-ат фронтка киткән. Шуларның 64-е кире кайтмаган. Кайтканнарның да бүген берсе исән түгел. Менә бездән шул бүләк инде сезгә. Безнең бөтен теләгебез, илебез тыныч булсын, күз яшьләре коелмасын. Һәркем үз гаиләсендә бәхетле, матур итеп яшәргә насыйп булсын. Бабат андый сугышлар илебездә булмасын. 3 бер туган Хөсәйновларның кешесе Хәсән хәбәрсез югалган дип саналган. Еллар дәвамында эзләп, аның язмышында быел ачыклаганнар. Ул Сталинградның туганнар каберлегендә күмелгән. Эзләргә кирәк. Кем эзли шул таба? Кто ищет, тот всегда находит дигән сымак. Әйе, күңелне тынычландырып, аларның мәрхүм булган yerine барып, шулай карточкасы белән шәшкәләр салып кайтса да кешенең битендә күңеле тынычлана. Гомере буе укытучы булып эшләгән Рәхимә Гыймалетдин кызы Хөнафина ата-бабаларының, туганнарының истәлеген, гореф-гадәтләрен саклауны бурычы дип саный. Аның үрнәгенә балалары, оныклары да иярде. Үзләренең гаилә традицияләренең тамырлары шунда, кичкенә Шуенчи Чупан авылында булуын алар яхшы беләләр. Башкортстанның Зилай районыннан Гөлдәр Хафизова, Татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә киләсе изге эш сәламәтлек сукмагы. Шушы урында алай берсә күбрәк инде шушы спорт комплексларны куябыз. Көрәшчеләр сәхифәсендә 84 яшьлек тренер. Татарга көрәш ят түгел. Татар һәр чак көрәшкә. Ижау шәһәренең Ленин районында сәламәтлек сукмагын төзекләндерү дәвам итә. Моннан 1 ел элек шәһәр хакимияте һәм республика мөселманнары диния нәзарәте наратлык булган урында ял итү паркы булдыру турында карар кабул итә. Һәм биргән вәгъдәләр үтәлә. Бүген биредә халык рәхәтләнеп ял итә. Араларында милләттәшләребез дә күп. Тулырак киләсе видеоязмада. Кайчандыр кеше йөрми торган наратлык, ә бүген ул сәламәтлек сукмагы. Җәүлеләр юлы төзекләндерелгән, яктылык эшләнгән, хәзер биредән кеше өзелми. Удмуртия мөфтие Фаиз хәзрәт Мөхәммәтшин әлеге наратлыкта көн сайын спорт белән шөгыльләнә. Биредә тулысынча җиһазландырылган ял итү урыны булдыру аның күптәнге теләге була. Ниһаять, узган ел шәһәр хакимияте һәм Удмуртия мөселманнарының диния нәзарәте биредә ял итү паркы булдыру турында карар кабул итә. Юл картасы төзелә. Җитәкчеләр электр баганалары урнаштыру, спорт мәйданчыклары булдыру өстендә эшләгәндә, Удмуртия мөфтияте дә зур эш алып бара. Biz менә шушы урманда ничә еллар рәттән хәзер яз-көз өмәләр уздырабыз, җыштырабыз, чистартабыз. Менә узган елны шушы элекке елларда җыелган чүпләрне ничәмә зур теге авыр машиналар белән чыгардык. 4-5 машина чыгардык. Ул теге халык хәзер ташлаган чүпләр түгел ул. Ул теге дистәлетияме теге күп еллар инде ниткән җыелган чүпләр. Хәзер менә карыйбыз, яңа чүп күренми. Димәк, Аллага шөкер, халык инде урманны саклай. Безне бу бик нык сөендерә, Аллага шөкер дип әйтәбез. Татарлар күпләп яши торган Ленин районында ял итү, спорт белән шөгыльләнү урыннары аз. Шуңа да әлеге наратлык күпләрнең яраткан урынына әверелгән. Фәнзил Гарипов сәламәтлек сукмагында гаиләсе белән ял итәргә ярата. Үзе дә беренче көннәрдән башлап төзелештә актив катнаша. Әле эш тәмамланмаган ди ул. Беренчедән инде шулай без күбрәк инде шушы зур кешеләргә инде спорт комплексларны куярга алай берсә. Без күрәбез инде монда печәнне алдык. Һәм шушы урында алай берсә күбрәк инде шушы спорт комплексларны куябыз. Шулай балаларга берничә балалар өчен шулай комплексны күбәйтәбез инде. Спорт белән шөгыльләнү пәйгамбәребез сөннәте. Иң мөһиме сәламәтлек сукмагы яшьләрнең дә, өлкәннәрнең дә яраткан урынына әверелсен дип тырышалар Удмуртия мөфтиятендә. Ижаудан Нәзир Нығманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. 1960 елларда Әлмәттә бер генә көрәш түгәрәге дә булмый. Ул шушы төбәктә татар көрәшенә нигез салучы. Әле дә шул юнәлештә эшли. 84 яшьлек тренер бүген көрәшчеләр сәхифәсенең герое.
Илгизәр Салахулы Демиев 1936 елның 1 июнендә Әлмәт районының Сүлей авылында туган. Оренбург өлкәсендә техник училище тамамлый. 1958 елдан Әлмәт шәһәрендә яши. Татарстанның атказанган физик культура хезмәткәре, Татарстанның атказанган тренеры, Татарстан көрәш федерациясының 5-нче санлы алтын билге иясе, Әлмәт районының атказанган спорт ветераны. Татарга көрәш ят түгел. Татар һәр чак көрәшкән. Көрәшеп дошманын җиңгән, көрәш белән берләшкән. Көрәштә туган батырлар, табылган сигән җарлар. Гадиллекне байрак итеп көрәшкәннәр татарлар. Көрәшкәннәр ирек өчен, көрәшкәннәр ил өчен, сигән җарны җаклар өчен, туган үскән җир өчен. Канына сеңгән халкымның һәр ел майдан тотарга. Үз иреген җаклар өчен көрәш кирәк татарга. Көрәш кирәк татарга. Келәмдәге нык бәдәнле көрәшчеләр тормыштан нечкә күңелле лирик затлар. Илгизәр абый да бик талантлы шәхес булып чыкты. Кыска гына вакыт эчендә төрле авторларның шигырьләрен сөйләп күрсәтте. Әле бөтенесен яттан белә. Хәтер диген 84 яшь. Күзлексез газет-журналлар укый. Озын моңлы көйләр сузарга ярата. Тәне суқмакта Tal tibrele, kula talga tiyader, jirek eyte sağıngandır, kul buyuna kiledir. Әле гармунда да уйный. Кызганыч гармунын авылга алып кайтып койган. Уйнап та күрсәтәсе иде. Ярар, тагын очрашырбыз әле. Бәлки моңлы булуым тормыш сынаулары белән дә бәйледер ди ул. Илгизәр абыйга 1 яшь вакытта әнисе үлә. Әтисе Бөек Ватан сугышыннан әйләнеп кайтмый. Әби бабасы тәрбиясендә үсә. Бала чакта күңелегезгә уелып калган иң бәхетле көнегез дигән сорауга да җавап үзенчәлекле булды. 2 класста яшәгәндә оқығанда уже 45 елына мен как раз от шертергә барам. Сельсовет алдында сугыш беткән. Председатель сельсоветы Гараф абзый не үткәрә җыелыш. Шул истә калганны инде. Көрәшче булу язмышына язылган туу тарихы бик кызыклы. Әтисе белән әнисе Сүләйгә Сабан туйга дип чыгып киткән җирдән малайлы булып кайталар. Яшьтән үк көрәшеп үстем Сабан туйларында. Физически көчле булгачтан минем яшьтәшләр мине абый дип йөридер. Көрәшкә чыгам, миңа чыгаралар миннән зурракны. Җиңгәндә җиңдем инде, җиңелгәндә җиңелдем. Зуррак авыр үлчәүләргә конечно җиңеләсең. Алар бит инде 31 елгы белән 36 елгы бер түгел бит. Ничек тә булса әле яшь буын. Бүләккә инде я җумырка бирәләр шунда, я дәфтәр. Оренбург өлкәсендә токарь һөнәрен үзләштергән вакытта самбо гыр күтәрү белән шөгыльләнә. 1955-1958 елларда армия сафларында чакта грек-рим ирекле көрәштән дә ныклы адымнар ясый. 1958 елдан Әлмәттә Тат электромонтаж трестына урнаша. Ул вакытта Әлмәттә бер генә көрәш түгәрәге дә булмый. Яшьләр урамда ни эшләргә белмичә вакытларын бушка куып йөри иделәр ди ул. Аларны үзе эшли торган идарәнең кызыл почмак бүлмәсенә җыя. Спортка кагылышлы китапларны бик күп укый. Газета, журналларда басылган күнегүләрне ныклап өйрәнә. Үз акчасына келәм, җиһазлар сатып ала. Нидә бит кызыл почмакта собрание җыелыш чарана була инде аны. Ниләрен тизеп куйган. Ул урындыкларны җыябыз килгәчтән. Җуалар малайлар идәнне. Аннан шунда ук разминка ясыйбыз. Әле ай вакытларны буладыр 60-70-кә хәтле җыела. Келәмне җыябыз. Келәмне аннан икенчене сатып алдым, полный. Ул искергәчтән рәхмәт нинең
Tres хуҗалары жаңадан миңа жаңа мат алып берді. 2 мат бітті біздің шул нете торгач. Көрәшчегә ярыш кирәк. Тренерның төп максаты спортчыларны ярышка әзерләү. Илгизәр Димеев шулай ди. Әлмәт егетләре республикабыздан беренче булып Үзбәкстан, Карачай-Черкесия, Таулы Алтай көрәшчеләре белән элемтә урнаштыралар. Нефтяник газетасы призына үткәрелгән турнирга элеккеге СССРның 30лап төбәгеннән көрәшчеләр җыела. Үзләре дә читтәге турнирларның кунаклары булалар. 60 ел дәвамындагы тренерлык хезмәте барышында милли көрәш буенча 30дан артык спорт остасын тәрбияли. Һәр берсе турында аерым сөйли ала. Илгизәр абыйның эшен дәвам иткән укучылары да аз түгел. Алар да үзе кебек татар көрәше өчен йөрәкләрен ярып бирергә әзерләр. Мисал өчен шәкерте бүген көрәш дөньясында яхшы таныш шәхес Салават Юсупов белән булган хәл. Машина бирә башладылар монда 93 елны, әлбәттә. Аны алды bir Ponce дигән итальянский бизнесмен, нефтяник. Нефтяникларга бирәм дип алып килгән. Миңа генеральный директор Галеев Ренат Геманисович чыкты да, Илгизәр нефтяник кабирә бу нине. Кара үзең. Ат көрәшне шулай иттереп, Салават Юсупов беренче машинаны алды. Ул 16 миллионны гыйм икән, шул машинаны сатып, кем абсолютта көрәшкән монда аның белән, шуларга бүлеп бирде. Бүген дә мәйданнан көрәшчеләр яныннан китәсе килмиди, ул һәр вакыт формада булырга тырыша, спорт белән шөгыльләнә. Нефть институтында тренерлык эшен алып барам. 1971 елдан бүгенге көнгә кадәр Әлмәт Сабантуеның баш хөкемдары, баш сәрхәтибе. Хәрәкәттә бәрәкәт. Бүгенге сезнең белән сау булашабыз. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезнең өчен бер кызыклы мәгълүмат. 4 июль көнне Татарстан Яңа гасыр каналында виртуаль Сабантуй узачак. Милли бәйрәмебезне үзенчәлекле итеп каршы алыйк. Сау булыгыз.